Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Иннамал муъминуна ихватун фааслиху бәйнә ахавайкум ваттакуллаһ ваттакуллаһа ләалләкум турхамун." Аллаһ Тәгалә әйтә: "Мөэминнәр бер-берсенә туганнар. Шулай булгач, ике туганыгыз арасын төзәтегез, аларны дуслаштырыгыз. Һәм Аллаһка буйсыныгыз. Шул вакытта сез рәхмәт кылынырсыз. Шул вакытта сез рәхмәт кылынырсыз. Безнең өммәтебезгә Аллаһның рәхмәте шул вакытта булачак, кайчан шушы өммәттә мөселманнар бер-берсе белән чын кардәшләр булсалар. Алар бер-берсенең араларын төзәтергә тырышсалар. Шул вакытта Аллаһка буйсыну була, шул вакытта Аллаһның рәхмәте төшә бу өммәткә. Бу мөселманнарга әйтелгән сүз. Шулай булгач, без мөселманнарның бер-берсенә карата бурычларын, хакларын, кардәшлек ничек булганын белергә һәм шуларны үтәргә тиешбез. Шул вакытта безнең өммәтебез төгәл, төгәл булачак, бердәм булачак һәм көчле булачак. Әгәр дә без ул хакларны белмибез икән, аларны үтәмибез икән, ул вакытта әгәр дә без сүздә генә кардәшләр икән, әйтүдә генә икән, ул вакытта бу өммәткә Аллаһның рәхмәте булмаячак. Хәтта ул иң яхшы өммәт дип аталса да, ул иң яхшы өммәт була, кайчан ул көчле була. Ә көчле булсын шул өчен ул шушы Бердәмлек һәм бер-берсенә кардәшлек шушы күренешләрдә булырга тиеш. Һәм хәдистә китерелгәндә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтте: "Әл-муслиму ахул муслими, ла язлимуху ва ла юслимуху. Ва ман кана фи хаҗати ахихи кана Аллаһу фи хаҗатих, ва ман фараҗа ан муслимин курбатан, фараҗа Аллаһу анху биха курбатан мин кураби яумил кыямати. Ва ман сатара муслиман сатараху Аллаху яумал кыяма. Мусульман кеше икенче мусульманның кардәше. Һәм Аллаһ Тәгаләнең илчесе мусульман кардәше генә түгел дия, ә хәзер менә шушы кардәшлекнең чагылышларын күрсәтә. Ул аңа золымлык китерми. Ул аны ташлап китми, ярдәмсез калдырмый. Әгәр дә бер кеше мөселман туганының хаҗәтендә булса, ягъни аның берәр ихтыяҗы ихтыяҗын канәгатьләндерүдә булса, Аллаһ Тәгалә аның хаҗәтен, ихтыяҗын канәгатьләндерер. Һәм кем мөселманнар берәр авырлыкны алса, Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә ул кешедән кыямәт көненең авырлыкларының берсен алыр. Һәм кем мөселманның гаебен яшерсә, Аллаһ Тәгалә ул кешенең гаебен яшерер. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтә: "Хаккул муслима алал муслими хамсун: раддус салами ва иядатул мариди ва иттибаул джанайзи ва иҗабату да'вати ва ташмитул атис." Мөселман кешенең икенче мөселман кардәшенә биш хакы бар. Биш бурычы бар. Сәлам кайтару. Ассаламу алейкум дисә, ва алейкум ассалам, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракату дип сәлам кайтару. Авыру булса, аның хәлен белү. Үлсә, җиназасында катнашу. Аның яхшы җиргә чакыруына җавап итеп бару. Аның баймы, ярлымы, кем ул түрәме яисә гади кешеме икәненә карамастан, аның чакыруын кабул итү. Монда гомумән мусульман турында әйтә. Сән без сайларга тиеш түгелбез. Ва ташмитул атис һәм төшкереп әлхәмдүлилләһ дисә, ярхамукаллаһ дип аңа Аллаһның рәхмәтен теләү. Менә шушы мусульманлык, шушы туганлык нәрсәдә чагыла соң? Һәм бу мусульманлык, туганлык ул яхшы холыкларның холыкның э, күрсәткече булып тора. Һәм шушы яхшы холык турында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйтә, саллаллаһу алейһи вәсәлләм, Әскалу шәйин фи мизани аль-муъмини хулукун хулукун хасанун инналлаһа ябгудул фахишал мутафахишал базия. Кыямәт көнендә мизанда мусульман кешенең иң авыр нәрсәсе яхшы холык булыр дия. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә фахиш, бозык һәм начар сүз белән эндәшүче кешеләрне сөйми. Хәтта сөйми түгел, күрә алмый. Һәм мусульманнарга карата нинди бурычлар бар соң? Мусульман күңеленә шатлык китерү, авыр, авыр хәлдә аңа булышу, аны, аңа, аны юату, аңа сөенеч бирү. Пәйгамбәребез саллаллаху алейһи әйтә, "Афдалул а'мал ан тудхила аля ахика аль-му'мини суруран ау тaqdi анху дайнан ау тут'имуху хубзан." Гамәлләрнең фазыйләтлерәк булганнарыннан туган мөэминнең, мөэмин туганның күңеленә шатлык кертү, аны сөендерү, яисә аның бурычын каплау, яисә аны аңа ипи ашату. Бу иң фазыйләтле гамәлләрдән Пәйгамбер саллаллаху саный. Башка хәдистә әйтелә, Аллаһ Тәгаләгә иң сөеклерәк кешеләр, кешеләргә иң файда, файданы иң күп бирүчеләр. Һәм Аллаһ Тәгаләгә иң сөекле гамәлләрдән ул мусульман күңеленә син керткән шатлык. Яисә аннан берәр авырлыкны алсан, яисә анын бурычын капласан, яисә аны ачлыктан коткарсан, мусульман кардәшем белән анын хаҗәтен үтәр өчен бару, минем өчен мәчеттә ай буе ихтикаф кылудан хәерлерәк дия. Менә без мәчеттә ихтикаф кылуны нинди яхшы гамәл саныйбыз. Ул тәүлек буе син Аллаһка гына үзеңне тапшырасың. Намаз уку, хәтта ханафиләрдә ул ураза белән бәйле булырга тиеш. Ихтикаф кылганда уразалы булырга тиеш кеше. Ягъни ураза булырга тиеш, намаз укырга тиеш, Коръән укырга тиеш, зикер әйтергә тиеш. Димәк, мәчеттә үзен гыйбадәт өчен аеру. Ай буена шулай итеп эшләүгә караганда, мусульман кардәшнең берәр эшендә булышу хәерлерәк. Бер эшендә генә булышу хәерлерәк ай буе мәчеттә утырып намаз укуга караганда. Шуңа күрә без игътибар итик бу хәдискә. Кем үзенең мусульман кардәшенә чыккан ачуын басса, Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә аның гаурәтен каплар ди. Ягъни шушы кешенең шушы үз ачуын баскан кешенең гаебен, гөнаһысын яшерер кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә. Һәм кем ачулы була торып, һәм шушы ачуын үтәргә кодрәтле булган хәлдә шушы ачуын басса, ягъни сдача бирергә, яисә начар сүз әйтергә кодрәтле булган хәлдә туктап калса, әйтмәсә, Аллаһ Тәгалә аның йөрәген риза белән, ризалык белән туландырыр, хәтта кыямәт көне җиткәнчә кадәр. Һәм кыямәт яисә кыямәт көнендә ризалык белән тутырыр. Һәм кем мусульман кардәшенең хаҗәтен үтәргә, берәр эшендә булышырга барса, Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә аның аякларын нык кылыр. Ягъни ул җавап биргәндә җиңел итеп җавап бирәчәк фәрештәләргә һәм Аллаһның рәхмәтендә булачак. Һәм бозык холык, ягъни моның киресе, бозык холык ул балга уксусны салган кебек, ничек уксус балны боза, шулай итеп начар холык бөтен гамәлне боза. Ягъни Без намаз укыйбыз, ураза тотабыз, башка изгелекләр кылабыз, Аллаһ Тәгалә каршындагы изгелекләр. Ләкин әгәр без кардәшлек вазифасын белмибез икән, бер-беребезгә ачуланабыз икән, начар сүзләр белән эндәшәбез икән, орышабыз икән, сугышабыз икән, ул вакытта безнең ул гамәлләрне бозык холык боза, юкка чыгара. Пәйгамбәребез саллаллаху алейһи әйтә шулай: "Я магшара ман амана би лисанихи ва лам юдхил иману калба. Ла тагтабул муслимин." Эй, теле белән иман китергәннәр, ләкин иманы йөрәгенә җитмәгән мусульманнар, Ла тагтабул муслимин, мусульманнарның гайбәтләрен сөйләмәгез. Ва ла таттабиу ауратахум, һәм гаурәтләрен эзләнмәгез. Ягъни яшерен булган серләрен эзләмәгез. Фа иннаху ман таттабиа гаурата ахихил муслими таттабиа Аллаху ауратаху. Кем мусульман кардәшенең гаурәтен, ягъни яшерен эшен эзләргә тырышса, Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә аның гаурәтен күрсәтер, аның гаебен күрсәтер. Ә кемнең Аллаһ Тәгалә гаебен күрсәтсә, ул аны ачыр, хәтта үзенең өендә булса да, хәтта бу дөньяда да аның үзенең гаебе ачылыр, хәтта үзенең өендә ул гаепне эшләгән булса да, ачылыр ул гаеп. Кешеләргә күренер. Әл-муслиму ахул муслими. Мусульман икенче мусульманның туганы. Ла язлимуху. Аңа золым китерми. Ла юслимуху. Аны ташламый. Һәм аңа хаҗәтендә булыша. Һәм аны бозыклыктан, начарлыктан арындырса, Аллаһ Тәгалә аны кыямәт көненнән авырлыкларыннан арындырыр. Ә кем мусульманны яшерсә, Аллаһ Тәгалә аны яшерер. Аның гаебен яшерер. Шулай ук мусульманның бурычы ул мусульман кешенең хәлен белү. Иннал муслима иза ада ахахул муслима лам язал фи махрафат фи махрафатил җаннати хатта ярҗиа. Дөреслектә мусульман кеше икенче мусульманның хәлен белергә китсә, ул кайтканчага кадәр җәннәт бакчаларында булган булыр. Ягъни җәннәт бакчаларында була кайтканчага кадәр. Шулай ук икенче хәдистә китерелә, бу инде мусульманның вөҗданын саклау турында сүз бара. Әл-муслиму ман салима әл-муслимуна мин лисанихи ва ядих. Мусульман кеше шул кеше була, кемнең теленнән һәм кулыннан башка мусульманнар сәламәт, имин. Вәл муъмину ман аминаху ан-насу аля димаихим ва амвалихим. Ә мөмин кеше кем шул кеше була, кемгә кемнең кулыннан һәм э, кемнең зарарыннан башка кешеләр үзләренең каннарын һәм малларын имин саныйлар. Ягъни бу безгә зарар китермәс дип уйлыйлар икән кешеләр. Безнең малларыбызга, безнең каннарыбызга зарар китермәс дип уйлыйлар икән, шул кеше мөмин була. Куллул муслими алал муслими харамун малуху ва ирдуху ва дамух. Һәрбер мусульманнан икенче мусульманга карата харам булып санала аның малы, аның вөҗданы һәм аның каны. Хасба мри хасба мриин минәш-шәрри ан яхкира ахахул муслима. Мусульман кешегә үзенең мусульман кардәшен түбәнсетеп санау, түбән санау начарлык өчен шушы җитә. Начар булыр өчен шушы җитә. Ягъни үзеңне башкаларга карата өстен күрү, үзеңне инде җәннәтле дип сизү, уйлау. Мусульманга карата бурычлардан аның өчен ул күрмәгәндә, ул ишетмәгәндә дога кылу. Һәм бу киресенчә безгә үзебезгә әйләнеп кайта. Аның савабы, аның файдасы. Дугаул мар'ил муслими мустаҗабун ли ахихи би захрил гайби инда рәсихи малакун муаккалун бихи куллама дага ли ахихи би хайрин кала ал малаку амин ва лака би мисли залика. Мусульман кешенең үзенең мусульман туганы өчен ул ишетмәгәндә, ул күрмәгәндә дога кылуы кабул ителә. Һәм шул кеше янында э, тиешле фәрештә килә һәм әйтә, Амин, сиңа да шулай булсын ди. Син үзең мусульман кардәшең нәрсә өчен нәрсәләр сорыйсың, шул кабул була. Монда әйтелмәгән яхшы дога, начар дога. Монда әйтелгән дога. Ул күрмәгәндә, ул ишетмәгәндә син аның өчен сорыйсың, Фәрештә килә, сиңа да шулай булсын ди. Бу монда изгелек турында сүз бармый, монда гомумән дога турында сүз бара. Начар итеп дога кылсан да булырга мөмкин. Әманәтне түләү. Әддил әманәтә илә мән иътәмәнәкә вә лә тәхун мән ханәкә дип Пәйгамбәребез саллаллаһу Сиңа әманәтне тапшырганнар, син ул әманәтне үтә. Кабул иткәнсең икән, үтә. Вә лә тәхун мән ханәкә. Әгәр дә синеңа хыянәт итсәләр, сине алдасалар, син аңа җавап итеп алдама. Хыянәт итмә. Дип Пәйгамбәребез саллаллаһу Шулай ук мусульманнар бер-берсенә дус булырга тиеш. Әл-муъмину я'ләфу ва ла ю'ләф ва ю'ләфу ва ла хайра фи ман ла я'ләфу ва ла ю'ләфу ва хайрун наси анфаухум лин-наси. Мусульман мөмин кеше шул була, кем дус тота һәм дус итеп аны тоталар. Һәм юк хәерлелек Шул кешедә, кем үзе дус тотмый һәм аны дус итеп тотмыйлар. Кем дус була, була алмый. Кем ташлап китә, кем ярдәм итми. Һәм кешеләрнең хәерлесе ул кешеләргә файда күбрәк китерүчерәге, дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم أفضل من المؤمن الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтә, кешеләр белән аралашкан һәм аларның золымнарына, җәберләренә сабыр иткән кеше кешеләр белән аралашмаган һәм аларның золымнарына, җәберләренә сабыр итмәгән кешегә караганда хәерлерәк диде. Ягъни, кешеләр белән аралашу авыр ул. Чөнки кешеләр күп вакытта аңламыйлар. Сиңа каршы әйтәләр, ләкин алар белән дөрес мөгамәлә кылырга өйрәнү һәм шул вакытта син үзеңне мусульман кардәшлекне, мусульман сыйфатларын күрсәтәсең. Хәтта мусульман булмаган, монда бу хәдистә мусульманнар турында әйтелми, монда гомумән әйтелә, кешеләргә дип әйтелә. Эшендә син мусульманнар, мусульманлыкны ничек күрсәтәсең? Мусульман булмаганнар белән сез мусульман түгел дип талашасыңмы син? Шуңа карап, менә шушы хәдис билгеле инде. Һәм шулай ук иң э, яхшы сыйфатларның берсе ул түбәнчелекле булу. Ягъни үзеңне башкаларга караганда өстен күрмәү. Пәйгамбәребез саллаллаху алейһи әйтә: "Ма нақасат садакатун мин малин, ва ма зада Аллаху абдан би'афвин илля иззан, ва ма тавадаа ахадун лиллахи илля рафааху Аллах." Садака биреп, мал кимемәс. Ягъни күпме генә садака бирсәң дә, мал кимеми. Артырга мөмкин. Аллаһ Тәгалә дөньяда арттырып бирергә мөмкин. Ләкин ул кимеми. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә берәр бәндәгә гафу итү сыйфатын бирсә, арттырса, гафу итә белү сыйфатын, бу аның абруенга арттырыр. Бу аның кешеләргә һәм Аллаһ Тәгалә иң беренче, Аллаһ Тәгалә каршында аның дәрәҗәсен күтәрер. Һәм берәү Аллаһ ризалыгы өчен түбәнчелекле булса, ягъни башкалардан өстен күрмәсә үзен, Аллаһ Тәгалә аны күтәрер. Ахирәттә дә, бу дөньяда да аның дәрәҗәсе артык булыр. Шуңа күрә, җәмәгать, без мусульманлыкны менә шушы безнең ни булып тора, фильтр булып тора инде, үлчәү. Менә шушы хәдисләр безнең мусульманлык, мусульманлыкның күрсәткече булып тора. Әгәр дә шушы Пәйгамбәр саллаллаху әйткән сүзләр безгә туры килә икән, әлхәмдүлилләһ дип әйтик. Әгәр дә туры килми икән, безгә үзебезне үзебезнең өстебездә эшләргә кирәк, үзебезне яхшы холык сыйфатларга өйрәтергә тиешбез. Һәм әлбәттә, бу һәрбер кешенең эше булып тора. Кеше берәү дә изге булып тумый, ләкин изгелеклек дәрәҗәсенә омтылырга тиеш һәм шул нәфсесен пакьләү, яхшы холык үстерү эшен ул ахыргы сулышына кадәр дәвам итәргә тиеш. Аллаһ Тәгалә безгә хәерле белемнәр биреп, шул белемнәр белән хәерле эшләр, гамәлләр кылырга насыйп әйләсә иде. Баракаллаһу лана ва лакум фил Куръанил азим ва нафа'ана ва ийякум бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хуал гафурур рахим, аль-джавадул карим, аль-алиюл азим, ас-самиуд дуа.